Бу атнаның якшәмбесендә әтиләр көне билгеләп үтелә. Әтиләр көнен билгеләп үтү турында инде 2008 елда гаилә елында ук уйланыла башлый. Без моңарчы менә шулай рәсми рәвештә ноябрьнең соңгы якшәмбесендә әниләр көнен генә бәйрәм итә идек бит. Әтиләргә рәхмәтләребезне ирештирә торган махсус көн юк иде. Хәзер андый бәйрәм дә бар. Без бүген сезне Ике Басу Арташ авылында яшәүче фермер, менә дигән гаилә башлыгы искиткеч әти Венер Фәрхиев белән таныштырырбыз. Ике Басу Арташ авылында яшәүче Гөлнур һәм Венер Фәрхиевлар гаиләсе яши торган җылы, якты, нурлы йорт үзенә ерактан ук җәлеп итеп тора. Шушы тормышны булдырганчы бик зур сынаулар үтәргә, йокысыз төннәр кичерергә дә туры килә аларга. Бик зур янгыннан соң барсында өр-яңа баштан булдыру өчен алны-ялны белмичә эшлиләр. 1997 елдан йорт хуҗасы Венер фермер буларак эшли башлый. 2014 елда гаилә фермасы программасына кереп, грант алып, ферма төзиләр. Хәзерге вакытта игенчелек һәм терлекчелек белән шөгыльләнәләр. Хезмәт юлыгызны колхозда башладыгызмы, әллә мәктәпне бетердем дә фермер булдым дип әйтерлек булдымы? Юк, инде мәктәп бетердем дә фермер булдым түгел. Без инде 7-8 классларны бетергәннән соң комбайнер булып колхозда ул вакытта 20 совхоз иде инде, шунда эшли башлаган идек инде. Без инде теге авылга дип әйтим, соң инде безнең менән авыл тормышына кереп китү әти-әнидән килгән инде безнең. Ул вакытта техникага, авылга, җиргә бирегү. Әти тоже гомер буе колхозда, совхозда эшләгән кеше инде, механизатор, шофер булып төрлесен эшләде инде. Yani тоже шундай колхоз шушы сферада эшләгән кеше. Аннан соң инде авыл хуҗалык техникумын бетереп, туры монда шушы ул вакытта как раз мен бетергән вакытта Арташ совхозы оешты, шунда кайттым эшкә. Шулай итеп 2 ел Гөлнур белән өйләнешкәннән соң 2 ел әле Шәмәрдә Газпромда да эшләп алдык. Анда линейный эксплуатационная служба да механик булып йөрдем инде. 2 елдан соң инде җир үзенекен безгә үзе кире тартты инде авыл. Аннан соң кире шушы авылга кайтып, менә шуннан 97 елдан бирле хәзер без фермерлар. Фермер 97 елдан бирле 14 елны хөкүмәтнең теге семейный ферма программасына кереп, оннан грант алып ферма төзедек. 15 елдан башлап, менә һәр бүгенге көнгә хәтле сыер фермасы тотабыз. Бүгенге көндә 46-47 баш малыбыз бар, сыер малы. Шул сөтне май заводлары белән договорлаштык, аларга прямо издав итәбез. Бүгенге көндә алар белән бик нормаль, әйбәт эшләп торабыз. Шулай да 1994 елда гаилә корган Фәрхиевлар өчен беренче урында гаилә тора. Иң беренче гаилә. Шуңа күрә бөтенесенә гаиләгә игътибар бирәбез. Эш аса эшләнә инде, ничә тәсәйнә. Эшлибез инде аса. Иң беренче гаилә. Тыңгысы заман кешене үткәннәргә борылып карарга, гаилә кыйммәтләре турында да уйланырга мәҗбүр итә. 3 кыз үстереп, аларны олы тормыш юлына озаткан әти-әни киләчәккә матур планнар корып, алдагыны уйлап яшәсәләр дә, үткәннәрне дә онытмыйлар. Балаларны үз үрнәгебездә хезмәт белән тәрбияләп ялгышмаганбыз диләр. Мин бик күп балалы гаиләгә кияүгә чыктым. Мин килгәндә, мин килен булып төшкәндә, мин килеп төшкән вакытта әле Венер бит инде олы малайымы, өлкән малай. Әле анда яңадан 3 энекәше, сеңнекәше уку яшендә ялалар. Мин инде үзем яшь кенә булсам да туган апа булдым. Иң беренче шунда килеп керүгә, менә гаиләнең әти, әнинең балаларга тәрбиясе дөрестән дә шул хәтле кеше икәнен миннән яши аңлаганмындыр. Аларның бөтенесе шул хәлле хезмәтне ярата торган балалары. Алар бер әти-әнигә каршы сүз әйтмиләр. Нәрсә кушсаңа, кушсалар да ярар әти, ярар әни дип эшкә тотыналар ялар. Гаиләдә дә Венер ул балаларга кат итеп эндәшми. Менә күзе белән генә карый, күз карашлыгы белән генә. Аның шул күз карашыннан да балалар уже аңлыйлар әтиләренең канәгать булмаганын. Менә шундый кеше ул. Кырысрак инде ул әзрәк, үзе бик әйбәт инде ул. Нәрсә әйтәсем килә, иң зур нияның характеры тәвәккәл кеше ул. Тәвәккәл ул. Балалар шуңа ошаган. Мин әзрәк җибегәнрәк инде, мин куркып калам инде. Мин үләм барып чыгар микән безнең белән дим.
Гаиләнең бик бәхетле көннәре. Кичкенә онык кунакка кайткан. Аны күрергә дәвам исе Әлфи Нурапада килгән иде. Бүгенге көне безгә хисапсыз шөкер ди ул. Орбаны алда койдан тегәрәсә, артлары шуннан тегәри. Әтиебез бик менә җаваплы, бөтен нәрсәгә менә игътибарлы иде. Бик тырыш кеше булды. Балалар әтиләренә охшаганнар. Фәрхиевлар үзләре кебек бик тырыш, хезмәт сөйшән кызлар тәрбияләп үстергәннәр, югары белем алырга булышканнар. Кызлар өчесе дә мәктәпне алтын медальгә тәмамлаганнар. Әти-әни безне бар эшкә өйрәтеп үстерде диялар. Фермер хуҗалыгы, гаилә фермасы булып эшләгәч, эшне сайлап тормаганнар. Әниләре әйтүенчә, әтиләрендәге тәвәккәллек кызларына да күчкән. Безнең әти ул бик уникаль кеше инде, ул бар яктан да килгән. Ул бик тырыш, үзе кырыс кына булса да, үзе бик юмарт, бик кешелекле. Безне дә шуңа өйрәтеп үстерде инде ул. Әтигә булышканымдыр. Чөнки апа олы кыз буларак өйдә иде, әни белән җыештыру, нитү, пешерүләр. Мин күбрәк урамда идем, әтигә булыштым. Төрлечә инде, әти нәрсә эшләсә, шунда алып бирергә, йөгерергә тизрәк. Ул нәрсә әйтсә, шуны эшлик. Безнең өчен әти белән әни бик зур үрнәк булып торалар. Без аларга алга таба да саулык, сәламәтлек, хәерле, бәрәкәтле, озын гомерләр теләп калабыз. Шулай һәр вакытта дуст, тату булып, матур гаилә булып яшик. Эшле дә, ашлы да Фәрхиевлар гаиләсе һәр көнгә сөенеп яшиләр. Авылдашларына да ярдәм итү җаен табалар. Әнине олылап, әтине хөрмәтләп яшәгән иң матур гаилә үрнәгенең берсе алар.